Сәлем, бүгінгі шығарылышта антисептик ішіп ағуланған болалар TikTok'та яңа челлендж һәм әлмәт оқушыларынан стартап үшін идея. Әхәзір тұлырақ. Питреш районындағы Чайка исемлі лагерда 10-13 яшьлек 6 бала, 2 қыз һәм 4 егет антисептик ішіп ағуланғаннар. Олар антисептикны су белән туғлап, шұқырларға таратып, шулай шәргә белмәгәнлектән мин белмим. Антисептик ішкәннәр біраздан аларның хәлләре нашарая башлаган, телләре бәйләнгән һәм лагерь территориясы буйлап шайкалып йөри башлаганнар. Ашыгыч ярдәм машинасы чакыртылган, аларны алып киткәннәр, ашказаннарын юдырганнар. Хәзер аларның хәлләре чагыштырмача яхшы, әмма алар әле берничә көн табиблар күзәтүендә булачаклар. Һәм моның белән инде прокуратура кызыксына башлаган, һәм бу ситуация белән прокуратура үзе шөгыльләнәчәк. Белмим, прокуратура нәрсә тикшерә аладыр бу очракта. Лагерь хезмәткәрләренә бәйләнеп булмый, чөнки антисептиклар анда булырга тиеш. Бу 3-4 яшьлек балалар түгел. Балаларның ата-әниләренә дә бәйләнеп булмый, чөнки әйтүемчә бу кичкенә бала түгел, бу 10-13 яшьлек яшүсмер. Аның инде бөтен әйберне аңлап эшли торган яшьтә. Һәм миңа калса бу балалар кул астында антисептик булмаса башка әйберне эчеп караган булырлар иде. Һәм шулай Дарвин премиясы алу юлында аларның каршысында бернинди киртә булмаса иде дип уйлыйм. Шушы хәбәргә бәйле дәвам итеп, ярар да менә шундый җүләрлекләр яшүсмер чорында шундый әз генә күренеп алып сүнсә. Ә кайбер кешеләр менә шундый омтылышлы кешеләр үсеп җитәләр һәм менә шундый җүләрлекләр белән кызыксынуларын дәвам итәләр. Новосибирскта 45 һәм 38 яшьлек ир-ат эчеп, исереп, нишләргә белмәгәч, үзләрен хирург дип күз алдына китереп карарга уйлыйлар. Һәм теләк кенә түгел, сәбәбе дә бар булып чыга, чөнки 38 яшьлек ир-атның аягында варикоз була. 45 яшьлеге моңа әйтә, менә шул варикоз шешләреңне синең кисеп алам ди. Хирург булып уйныйлар бит инде булар. Тегесе ризалаша, булар салфеткалар, чүпрәкләр әзерлиләр һәм пәке белән кисә башлый аның варикоз шешләрен. Һәм ни өчендер үлә. Ашыгыч ярдәм машинасы килеп җиткәндә инде аны коткарып кала алмыйлар. Менә Дарвин премиясы Новосибирскка китә бу юл. Мин шулай күрәм инде, бу шул кадәр кызганыч һәм кызганыштан бигрәк шундый мәгънәсез үлем. TikTok'та яңа челлендж күрмәгән булсагыз, хәзер мин сезне таныштырып үтәм, бәлки сезгә дә моны белән очрашырга туры килер бер качан. Балалар машина тәгәрмәчләреннән колпачокларын салдыралар. Шәһәрләр буйлап йөри бу тренд Казанга да килеп җиткән һәм Казанда машина йөртүчеләр бу каракларны, балаларны үзләре эзләргә мәҗбүр, чөнки материаль зыян зур булмау сәбәпле полиция моның белән шөгыльләнергә теләми. Һәм TikTok'та менә шул колпачокларны ничек җыярга, инструкциялар, ягъни җыйганнан соң ничек сатырга, кайда ничек сатырга, ничек алмаштырырга кирәклеге турында видеолар да шактый. Нәсха уйларсыз инде оятлары беткән бу балаларның дип. Әмма алай уйларга ашыкмагыз, чөнки андый видеолар арасында үзләренең хезмәттәшләренә дип әйтик инде менә шундый киңәшләр бирә торган видеолар да бар. Анда менә шул малай әйтә, әгәр дә сез салдырасыз икән, шәп, сирәк очрый торган төсле колпачокларны аның урынына гадиләрен киертеп китегез инде, әзрәк оят булырга тиештер бит инде сездә ди. Менә шундый изге киңәшләр дә әйтәләр алар. Мин моның мотивациясын бик аңлап бетермим. Каян барлыкка килә менә шундый трендлар һәм кем моны башлап җибәргән, менә миңа шунысы кызык. Әмма хәзер мин менә уйлыйм, TikTok'ның көчен без әле шамалап бетермибез шикелле. Миңа калса, дөрес кулларда, дөрес формулировка белән бик күп төрле идея һәм фикерләрне аудиториягә сеңдереп буладыр кебек. TikTok ярдәмендә. Сез ничек уйлыйсыз? Гомумән TikTok'ка мөнәсәбәтегез нинди сезнең? Теге вакцинациягә бәйле шикелле нәрсә уйласагыз да әйтегез әйдә. Анда миңа бик кызык булып китә сезнең белән комментарийларда аралашырга, билгеле бер темаларга. Шуңа күрә уялмыйбыз, бөтен уйлаган әйберебезне язабыз. Каршы алыгыз Әлмәттән стартап идеясы. Әлмәтнең 1нче лицейннан 3-10 сыйныф укучысы пятерочкадан бонуслар ярдәмендә 40 000 сумга шикәр сатып алып, аны самогон ясаучыларга сатканнар.
Менә булай сөйләгәндә бер нәрсә дә аңлашылмый. Хәзер мин сезгә аның прям инструкциясын аңлатам, именно тәртип буенча. Мин үзем бер нәрсә дә аңламадым, әмма бик кызык яңгыр, бәлки сез аңларсыз. Бу кулланырга дигән сүз түгел, мин аңлатам моны. Пятерочканың выручай картасы бар. Булар шул выручай карта белән киләләр пятерочкага, дисконт картасы була инде бу. Тагын берне сатып алалар. Шул сатып алган акчаның бонусларын балларын күчерәләр беренче картага. Ondan soң пятерочканың бар шундый клубы, барны клуб дигән, шуңа керәләр, кушылалар, яңадан нидер сатып алалар, димәк плюс 350 балл дигән сүз. Һәм менә шуны күп тапкыр кабатлыйлар. Һәм шул рәвештә ничектер алар 40 меңлек баллар җыйганнар. Шуңа шикәр сатып алганнар һәм самогонщикларга биргәннәр. Пятерочка директорына бу ошамаган инде әлбәттә, чөнки кешеләр никадәр күбрәк сатып алуларын бонуслар, баллар белән түлиләр. Кибет хезмәткәрләренең премиялары шуның кадәр азрак була дигән сүз. Алар полициягә мөрәҗәгать иткәннәр. Билим, полиция нәрсә эшләргә тиеш инде монда? Чөнки законга каршы бу укучылар бер нәрсә дә эшләмәгән. Барысы да пятерочканың үзенең тәртибе һәм закон тәртибе буенча эшләнелгән. Самогонщиклар белән шиткәнгә бәйләнсәләр генә инде белмим. Безнең хәзер сабан туйлар гөрли бит инде, зур туйлар һәм 26 июнь көнне тагын бер сабан туй була, уза. Ул Майнкрафтта онлайн сабан туй. Моны Казан федераль университетының хисаплау математикасы һәм мәгълүмати системалар югары мәктәбе студентлары эшләгән. Алар аны инде берничә айлык эшли башлаганнар иде һәм 26 июнь көнне иртәнге 10-нан кичке 8-гә кадәр анда онлайн сабан туй булачак һәм теләгән кеше анда кушылып, аны карый алачак. Анда сабан туйның хас элементлары күренәчәк һәм ниндидер берничә танылган стримерлар анда сабан туйның үзенчәлекләре турында сөйләячәкләр. Мондый иссе һавада минемчә бу искиткеч альтернатива урамдагы сабан туйларга. Һәм кызу иссе һава торышы дигәннән атна җыры безнең Айгел дуэтының Шыкма судан җыры. Шыкма судан. Шуның белән шул, сезнең белән гүзәл иде. Сау булыгыз.